Şiir әни min koşak gördüm. Автор Роберт Мимули söyley. Медведева Миле 4. sınıf okuşası. Әни min oynaganda koşak gördüm oranda. Әни ул тоңган иде, урамда кунган иде. Әни салкын яңгырда ул бик üşüткән иде, ул бик ашыккан иде һәм бик талчыккан иде. Әни ул улыйды, ул шулай елыйды, ул ныклап елыйды, ул чынлап елыйды. Үзем ишеттем, әни, мин үзем карап тордым, шуңа кичектем, әни, мин аны бик кызгандым, яшьләре агайды. Әни, аның яшьләре асфальтка тамайды. Аны яңгырда кемдер ташлап калдырган, алдаштырып калдырган,